Киң урамны тар итеп, без театрга киттек. Якын булган чарасы җәяү генә барасы. Гади театр түгел, Курчак театрына. Төсле утлар балкыган могҗизалар кырына. Театрның ишеген елмаеп кем ачты соң? Буратино бит инде, тотып алтын ачкычын. Эй, кәҗә белән сарык та чыккан безнең каршыга. Бөтен таныш курчаклар көлеп тора барсы да. Бармакларын тырпайтып, биеп йөри шүрәле. Алтын тарак чәчендә су анасын күрәле. Аюлар да бүреләр тирәбездә йөриләр. Этләре дә бик юаш, тешләмиләр, өрмиләр. Хуш киләсез, балалар. Хәзер башлыйбыз диләр. Бергә бик зур эш эшләп ташлыйбыз диләр. Сукты тылсым сәгате. Утырдык залга кереп. Серле пәрдә артыннан курчаклар чыкты килеп. Аннан нәрсә булганын сөйләп тормыйм калганын. Үзең күреп кайт. Бармы театрга барганың?